Татарстанда жәмәгать урыннары арасында иң матур бизәлештә ярашу буенча Нурлы Рамазан бәйгесен үткәрү турында матбугат очрашуы узды. Күркәм гадәткә әверелеп барган конкурс быел ничек уздырыла? Оештыручылар белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан аралашты. Бик тиз үтеп китә торган тулыр-тулмас кыска февраль аена да кирдек. Димәк, тиздән Рамазан ае килеп җитә. Изге ай башланганчы ук төрле проект, акцияләр башлап җибәрә Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте. Мондый чараларның булуы бик тә күркәм. Yani halkımızga, көршілерімізге, балаларымызға, ныкларымызға матур иттереп, dinimiz İslamның көркәмлеген, şu dinimiz İslamның bağanalarından birisi bulgan Ramazan şerifinin, anda urazanın mühimliğin, әһәмиятен аңлата торган зор булган чаралардан. Татар халкының кунак килә башласа, бик каты әзерләнә торган гадәте бар. Нигә әле Рамазан аенда кунакны көткән кебек әзерләнеп каршы алмаска? Biz bugün Ramazan ayında менә икенче ел уздырылачак Нурлы Рамазан бәйгесе хакында сөйләшергә җыелдык. Нинди бәйге ул да булса, җәмәгать урыннарында, халык күпләп йөри торган урыннарда биналарны бизәү буенча бәйге. Быел да җиңүчегә төп бүләк хаҗга юллама. Бизәү конкурсында теләгендә булган һәркем шәхси яисә оешма исеменнән катнаша ала. Узган ел, мәсәлән, уку яисә эш биналары, җәмәгать туклануы урыннарыннан тыш Каюм Насыйри урамында бизәлгән иде. Төп таләп Рамазан ае мохитен тудыру. 1 марттан без гаризаларны кабул итә башлыйбыз. 9 апрельдә конкурска йомгак ясала. Катнашу шартлары белән Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең рәсми сайтында танышырга мөмкин. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.